Башкортстаныбыздың ниндеген төбәгенә юлланһак та, ватандаштарыбыздың туган ергә һөюен, авылдарыбыздың бүгенге язмышын, тормышын күрһәтүҙе максат итеп куябыз. Халкыбыз ябай, ихлас, күңеле асык, һәр ердә үҙебеҙҙе көтөп алынған ҡунаҡтай тоябыҙ. Бөгөн тормош тапшыуы Кушнаренко районы Әхмәт ауылында. Әхмәт ауылын яратмыйсы бер нисек тә булмай торгандыр. Чөнки беренчедән мин шунда туып үскәнмен. Шунда мәктәпне тәмамладым. Шунда кайтып эшләдем, институт битеп кайтып, шунда авылда эшләдем. Менә минем әтием, әнием дә шушы авылныкылар. Бұл ауылда бик яхшы кешеләр яшәй. Улар тырыш, уңгандар, үзләре дөнья көтеп, яшьтәр дә олыһала, картыла, бетәһле дигәндәй тырышып дөнья көтәләр. Шәрішін бүтін құралларым бар енді. Көсе бір станкларына өзім ясадым. Көселарын сатып алып рәттәдім ескеден. Әхмәт ауыл территориясында 12-13 күлі бар. Барысы да жайкені шәһәрдән кайталар, ял итәргә бик матур урын. 50 елдан артык шушы авылда яшәп ятабыз. 3 бала үстердек, шушы авылда туып үстеләр. Алар гөрләтеп дөнья көтеп ятабыз әле олыгайган көндә дә. Кушнаренко районы Әхмәт авылының яме, көсе, уның ныклы гаиләләреннән башлана. Төяктә авыл горурлыгы булырдай күркәм пардар бихисап. Бик борынгыдан шәхси хуҗалыкларда да тирә-якта үстермәгәнне, монда үстергән бабай барые, Яшелчә бабай дип йөртәйгәне. Анарысын ул колхозда Яшелчәнең бригадиры булды. Шунда бригадир булып күп еллар буена эшләде Яшелчәдә. Анарысын әле безнең Кушнаренко районында виноград үстерү буенча бит инде үзенчәлекле район менә күп еллардан бирле шунда виноградның яңа сортларын чыгарып, хәзер менә Кушнаренко районында, мин әйтәм, авылларында күп йортларда виноградлар бар. Барысы да үзебезнең Кушнаренконыкы. Менә әле соңгы 1-2 ел, 3 ел эчендә генә бик зур җиләк-җимеш бакчасы оештырылып килә. Ул без инде аның оештырылып киләгенә түгел, җиләкләрен ашадык инде. Халыкка расаталарын саттылар. Алар чит илләрдән кадәр кайтартып, үзебезнең илдәге иң яхшы сортларны чәчеп, безнең Әхмәт авылы территориясендә бик зур 100 гектардан артык инде менә где-то 2 авылда җиләк-җимеш, яшелчә, шуннарысын бакчачылык, умартачылык белән шөгыльләнә. Халыкны эшкә җәлеп иттеләр. Безнең халыкның хәзер байтагы шунда менә бездән авылдан где-то 3 километр ераклыкта урнашкан. Шунда йөреп эшлиләр, халыкны эшкә дә җәлеп иттеләр. Барысының да төп характеры кешеләргә карата мөлаем булулары, кешене кеше дип улыны олы итүләре, кешене кеше итүләре, менә тәрбияләүләре, бигрәк тә мәктәп укытучыларына мин бик нык хөрмәтлемен. Ул менә алар бик күп еллар безнең данлыклы укытучыларыбыз, шушылар үстерделәр. Безнең авылда 10 бала тауып үстергән, 9-ар, 8-ар, 6-7, 5-6 бала подряд инде. Менә шушылар шунда тәрбияләнеп, шушы үзебезнең мәктәптә, безнең мәктәптә 10 еллы башта 8 класс иде, аннан 10 еллык мәктәп булды. Менә шунда тәрбияләнеп, шушында эшкә кайтып, механизатор булып, животновод булып, укытучы булып, медработник, сатучы, кем генә булса да, шушы үзебезнең кешеләр шунда калдылар. Өйдә шушы русская герман языгы.
Алина Хәмәтьянованың хезмәт елдары ла ошо авылга килен булып төшеп, таш булып баткан урында, Әхмәт авылында үткән. Матур гаилә кору һәм 2 балага гомер бирүеннән бер рәттән авыл халкының ендәй күреп, күз төбәп торган ихтирамлы белгесе, укытучысы ул. Мин үзем Дүртөйле районы Үкәликүл авылынан Әхмәт авылына килен булып төшкәнемә инде хәзер 17 ел була. Башта инде мин Кушнаренко районы Канлы авылында, бында күрше авыл безнең эшкә килгәйнем, инглиз теле укытучысы булып. Шуннан инде башкорт теле дәресләрендә бирделәр. Шул авылда эшләп йөренем. Шуннан инде 2004 елда шы Әхмәт егете Илшатка кияүгә сыктым. Ана хәзер 17 ел бергә яшәйбез. Бу авылда бик яхшы кешеләр яшәй. Улар тырыш, уңгандар, үзләре дөнья көтеп, яшьләр дә олыгыла, картыла бетәһле дигәндәй тырышып дөнья көтәләр. Шуннан безнең авыл тирә-ягында табигать та бик матур, күлдәр бик күп, табигать лә әсир итте. Бездәге ерләрнең уңдырышлыгы, тигезлеге. Ердең яме иген, ә ирдеке белем тигән әйтемгә таяна өлгеле гаилә башлыгы Илшат Хәмәтьянов. Тәүдә урмансылыкка, кортсылыкка өстенлек бирә булдыклы ир. Унан инде малсылыкка ныклап тотына. Уңышка ура юлдар аша килһә лә, моратына ирешә. Урман хуҗалыгында урманчы булып эшләдем. Шуннан колхозда умартачы булып эшләдем. Берничә ел. Аннан инде Уфага киттем. Уфада тракторчы булып эшләдем, Радок Экспо базарында. Шуннан инде уйладым да, ондагы эшләгән акчаны авылда да эшләп була дип, авылга кире кайттым. Һәм шуннан инде малларны арттырып, умарталар белән шөгыльләнә башладым. Үзем авылда туып үскәстә, авыл тормышы миңа якын, эше күп булһа ла, барыбер авылда миңа охшай яшәргә. Бу өйне инде мин үзем Балтастасыда булып эшлим, йөрим. Халыкларга менә илер салып, шушыннан киргән керемнән, шушы мал туардан, бал кортларыннан кергән керемнән шушы өйне җиткереп бетереп кирдек инде. Иптәшләрем белән төзедек, бригада булып йөрдек. Шушы берләшкәннән бик җиңел эшләнде бөтен әйберләр. Эшләр алар да төзеделәр, без дә төзедек. Шунлыктан безгә нык җиңел булды. Теге эшләгәнгә түләргә түгел, үзебез нәрсә эшләсәк, шуны эшләр. Теге кемдер отоплениясын кертә, кемдер башын яба, менә шундый мөмкинлек булган аркасында эшләнде җиңел. Бик авылда торгас бит инде иртән тордың да киенеп, бидәнеп кенә сыгып китеп булмай. Башта малдарды карарга кирәк, хыйрларды хавырга кирәк. Шуннан гына инде үзең киенеп, әзерләнеп инде эшкә сыгып китәһең. Хәзерге көндә инде мин Әхмәт урта мәктәбендә эшләйм, инглиз теле, башкорт теле дәресләрен алып барам. Эшем бик охшай. Балалар да бик яхшы, бик алсактар, укытучылар да, коллективы да бик әйбәт. Кола шартлары булдырылган инде. Жылы су кергән, газ иде, газ зәңгәр ягылып белән җылтылай. Әлеге көндә инде 4 сыер, шул үгезләр, башмаклар, бозаулар инде. Мәктәптә һәм клубта саралар бик еш үткәрелә. Мәктәптә инде без үзебез төрле саралар үткәрәбез, концертлар оештырабыз. Клубта ситтән килгән артистлар концерт куйһалар, инде без анда еш йөрибез. Һәм үзебез дә клубта үткәрелгән сараларда катнашырга тырышабыз. Безнең гаилә иҗади гаилә дип әйтәсем килә инде. Без инде клубтан инде шаралар үткәрелә, читтә калмаска тырышабыз, катнашабыз, театрларда, яңа елларда кыш бабай булып җырларга яратам. Җырлатта йөрим инде клубта. Кызым би гаилә конкурсында катнаштык 2012 елны. Яшь гаилә конкурсында район буенча беренче урын алдык. Шушындый урыннар алгач инде шу исемгә тап төшермәскә тырышабыз. Кешене эш яшәтә, хыял канатландыра. Тырышып дөнья көткән, үз кулдары лаеклы хезмәте менән матурлык тудырган. Кайнар йөрәге менән тормышка ян өргән гаиләләр алдың гына түгел, республикабыз бидәге яме котыл. Мен иң беренчесен әйтерим,
шушы Бөек Ватан сугышында безнең авылның улы сугышта катнашып, Ахмәлетдинов Фазылҗан Советлар Союзы герое исеменә ия булып, герой булып авылга кайтты, авылда эшләде, авылда яшәде, бик матур семья корды, балалары, семьясы бик үрнәк семья инде. Шушы авылда гомер буена халык әйбәт яшәсен әле, халыкны эшләтим әле дип эшләгән, халык белән бергә эшләгән, киңәшләшеп эшләгән, менә инде безнең ыштагы бригадның бригадиры булып эшләде Мөхәммәдиев Сабит абый. Бик рәхмәтлебез үзебезнең элеккеге мәктәп директорына Арсланова Фәридә Мәхмүт абый кызы. Ул шушы мәктәпне бетте, шунда укытты, шуннан соң мәктәп директоры булды. Мәктәп директорын мәктәпне бик нык күтәргәч, аны Зафрана итеп районга алдылар. Медицина работниклары бар, ярдәмчел, бик күп терлекчеләребез инде халык өчен эшләделәр инде барсы да үзләре семьяларын карап. Бик нык инде басуда эшләгән механизаторларыбыз. Аларны инде берәмнәп санап тормыйм. Чөнки битәннәрнең хәтере калыр. Бигрәк инде барысы да берсен-берсе рәтеп шушы. Шуннан соң безнең авылдан тирә-якка не только авылда гына менә шулай дан казанган, укып менә Мәскәү шәһәрендә, Ленинград шәһәрләрендә, Свердловск өлкәләрендә, Себердә менә шулай дан казанып, бик нык орденнар алып, югары җитәкче булган кешеләр шушылардан эшли. Менә минем үземнең Внушкада университетның журналистика факультетын бетте. Бүгенгесе көнне Америкада, Флоренциядә эшли. Кушнаренко районы Әхмәт авылы үзенең күренекле шәхесләрен онытмай. Батырларның даны бында мәңгелек. Советтар Союзы герое Фазылҗан Әхмәлетдинов гомер иткән йортка мемориаль тактаташ куйдырып, каһарман иттәлеген кадерләп хаклай. Батыр яшәгән урам, Әхмәт мәктәбе, авылдың иң матур урындарының бере Фазыл чишмәһе уның данлыклы исемен йөритә. Нет, сразу назад передаем. У нас получили парами, менялись, посмотрели. И вот ручки надо было. Вы должны будете сейчас записать, у вас ручку не поймет. Әхмәт урта мәктәбендә малайдар-кызлар дәресләрдә теоретик белемен камиллаштырып, ихата майданында практик курс үтә. Яшь ер хуҗалары күз өлгерә торган яшелсәләрдә үстерә. Профилле белем сыйныфы укучылары өчен гамәли эшләр төп дәресләрдән оештырыла. Селекцион юнәлештә буласак аграрийлар, сәскәләр, емеш-еләк, яшелсә үстерү серләрен өйрәнә. Безнең Кушнаренко районы Башкортстан Республикасында авыл хуҗалыгы белән билдәле бит инде. Шуңа инде менә безнең мәктәп 1990 елларда агролицей исемен йөртә иде. Балалар шул ук вакытта омартачылык, малайлар инде трактористка удостоверение алып чыгалар иде. Һәм менә бүгенге көндә инде без шушы яңарта башладык. Быелгы елдан башлап безнең мәктәптә агрокласс бар. Балалар авыл хуҗалыгын өйрәнәләр. Алар нинди һөнәрләр бар икән? Чөнки бүгенге көндә бу рушайсагында востребованный профессиялар бит инде. Шуның өчен без аларга аеруча басым ясыйбыз. Һәм тагы бер үзенчәлеге бар инде безнең мәктәпнең. Безнең мәктәп герой исемен йөртә. Фазылҗан Әхмәлетдинов безнең авыл кешесе, Бөек Ватан сугышы вакытында ул батырлык эшләгән, разведчик булган. Азак инде ул мәктәптә директорның урынбасары була. Һәм шушы вакытта инде ул бигрәк тә патриотик тәрбиягә аеруча басым ясый. 2007 елга тиклем Әхмәт мәктәбе аграр лицей исемен йөртә. Елдар үткәч, белем усагы авыл хуҗалыгы профилен кайтарырга карар итә. Укучылар хезмәтте, ер эшен, баксасылыкты белеп үтергә тиеш дип саныйлар. Менә мин белгәнчә безнең авыл кырында Алмагач бакчасы булган.
Шуннан соң безнең якында гына Канлы авылы бар бит инде. Анда яшелчәләр үстерәләр иде. Мин үзем дә шунда эшкә йөреп үстем. Менә алып баралар. Бердә авыр дип тормыйлар. Кәбестә утыртырга йөрик. Шуннан соң суган утарга барайык. Җәй буе шунда эшләп, әниләргә әзме күпме инде финанс ягыннан ярдәм дә булгандыр инде ул. Һәм тәрбия хезмәте алдык. Һәм тагы бер үзенчәлеге бар инде безнең мәктәпнең. Безнең мәктәп күп милләтле мәктәп дияр идем, чөнки бүген көндә күп кешеләр авылга кайталар бит инде. Менә бүген көндә безнең авылда үзбәкләр дә бар, удмуртлар, башкортлар, таджиклар, һәм шул балалар барса, менә шушы мәктәптә укыйлар. Алар үзара нык дуслар, туган телләрне өйрәнәбез. Класслар безнең группаларга бүленәләр. Татар группасы китә, удмурт группасы, башкорт теленә китәләр балалар. Шул группаларда укытучыларыбыз бар. Аларның белемнәре бар, дипломнары бар, бәйбәт итеп белем бирәләр. Мәктәп эскәмйәһенән үк яшьтәрдә туган авылга карата илһиярлек тойгыһы тәрбияләнә. Рәсил Хәбибуллин да ошо белем усагында белем алып, язмышын янтияге менән бәйләгән. Мен инде мәктәптә беренчегә белдем агачны. Шунда укытучы килгән иде тур дәресеннән. Аның эшләрен күреп ошап китте инде. Шуннан башланды да инде агачны эшләү. Бөтен технологиясын былай гына белеп бетереп булмый. Интернеттан карап шулай әтием үзе төзегән, арадан сорашып. Узырлар тоже интернеттан карап алдым да инде былай. Үземнән нәрсәләрне өстәдем инде. Шулай чыкты. Йортчы якты булсын өчен тәрәзәләрен күбәйтеп эшләдем. Авыл малае бит мин. Бала сактан техника араһында үткәс, язмышымды Әхмәт авылы менән бәйләргә уйланым. Һис үкенмәйем. Сөнки агас эшен яхшы белгән атайым миңа зур терәк һәм ярдәмчы. Тугандардың да яклавын тоям. Ошый торган эш булгач, арытмый да. Әкертеңнән шулай эшлисең дә эшлисең. Мен шуны эшләгәндә армыйм, набар ял итәм инде. Үзем мастерская төзегәндә инде. Кайсы бер станокларны менә үзем төзедем, монсы менә ничә үзем эшләдем инде. Җитмәгәннәрне алдым. Батыклар иде, батыкларны ремонтлап зыеп. Бу токтаны ярырга. Токтаны читен алырга, киңлекләргә ярырга төрлечә индигә кирәк. Булар агарта торган станоклар инде. Ортагысы агарта, монсы уже размерга чыгара. Башта база бирәбез тегесендә. Фуганы батала инде. Бу уже рейсмусовый. Монда уже токтаны строго размерга чыгара инде. Бер заманда ла авылда эш юк дип ултырга ярамай. Үдеңә тырышырга кирәк. Тәүдә йортыма нигез халдым, газ үткәрдем. Агас эшен яраткас, йортым тулыһынса үз кулдарым көсе менән башкарылды. Көндә эшләп алга барһаң, һөдемтәләргә лә ирешергә була ти Әхмәт авылының алтын куллы остаһы. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Безнең авылда 2 мәчет эшли. Менә шуларның берсе мин үземдә шуның төзелешенә ныгытып ярдәм иттем инде. Закиров Мәгъруф мулла инде хәзрәт ул хаҗи, хаҗга барып кайткан кеше. Менә мәчет салдык. Авылда әле инде ул мәчет эшли, олылар йөри, балаларын да укыталар. Менә тәрбия чыганагы бит инде. 2 мәчет булуы бер авылда. Менә берсе безгә якын гына, берсе Башкортстанда, берсе Мишәрисында. Дөньяда юллар сузылган, юллар күп, урау. Дөньяның нәп уртасында туган ил зәңгәр утрау. Шул утрауга керәсең дә, туган өйне күрәсең. Ах бу иде, син сандугач, ах бу иде, күгәрчен. Тиңләп сөйлдең монда син, акыш баласына. Тәрәзәләре дә охшаш, әнкәең карашына. Кушнаренко районы Әхмәт авылы башкорт әдәбиятына Нәҗибә Әминова кебек танылган каләм остаһын биргән. Әле лә бу төбәктә әдәби мөхит һүнеп калмаган. Яшь талантлар туып тора. Уларның иҗат имештәре район, республика матбугатында дөнья күрә. Кеше нәрсә эшли, шуны эшләп яшәлде инде. Мал асрадык, сыер асрадык, көтү кудык. Бөтен авыл хатыннары нәрсә эшли, шуларны эшләдем. Укытучы эше өстенә.
Барсы да шулай эшли инде, мин генә түгел. Әхмәт авылы үзенчәлекле ул. Әллә ничек ул бәхетле авыл диярем мин аны. Уфага ерак түгел. Ничә километр гына чыгасың да уже олы юлга. Элек инде җәяү чыгадыр ул юлларны. Хәзер машина битендә йөреп тора. Оннан соң бик матур табигать кочагына урнашкан бит. Агыйдел дә ерак түгел. 5-6 километр гына инде ул машиналы кешегә нәрсә хәзер анда бару. Оннан җиләк җимешкә бик бай бит инде безнең авыл. Баллан, шомырт, берлеген, шия, җиләк бөтен нәрсә бар анда. Авыл зур, төрле милләт халкы яшәй. Күрше авылда Удмурт авылы, удмурттар яшәй. Улар бер-бере менән бер туганнар, дус булып яшәйләр. Алар бер-бере бер вакытта рән итмәйдәр, тату яшәйдәр. Балалар укыткан вакытта балалар бер-бере менән тату бердәм булдылар. Авылның үзенчәлеге шунда халык бердәм, бер-берен ихтирам итә, бер-берен ярата, бер-беренең милләтен кәмһетү, ундай нимә күренмәй. Бер-беребезгә ихтирам, игътибар нык зур. Халыктың мәдәни тормышы игътибардан читтә калмай. Оптимизация тип мәктәп, клуб, китапхана ябылмаган. Күрсеккә халтанып ишектәргә юзак эленмәгән. Бетерүе тиз ул, булдыруы авыр. Компьютерга бирелгән яшьтәребезне мәдәнияткә, әдәбияткә ылыктырга кирәк дип һанай авыл кешеләре. Әхмәт авылында күп милләтле халык яшәгәс, һәр халыктың теленә һәм иҗатына хөрмәтле караш. Эшләгән кешегә кайдала эш бар, матур итеп яши белергә кирәк, тормыштың кадерен, ямын белергә кирәк. Эшләгән кешенең кадерле бар. Кадерлейдер, зурлайдыр. Әхмәт авылы борындан үзенең укымышлы кешеләре менән дә дан тоткан. Был яһәттән авыл мәсҗидләренең әһәмияте зур. Төякте бер түгел, 2 мәсҗид нурлап, халыкты иманга өндәй. Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim. Bizning avulumuzda elik-elikten mana şuşu bu mescidin mana şuşu mahallesinde eliki vakittan 5-6 mullası üzülmegen alar. Elikten kelgen birinci halklar şuşunda kelip oturganlar mına bu usta Başkırt halkı bulgan bu usta mına şuşunda bizning predkalarımıza koraganda Huska Kul degen kişi bulgan bizning ılık kortataylarımla şuşunların başlangan bizning mına şuşu dini halk bu usta bigrekte köbündü. Elhamdülillah eliklikten rayın burunsa da yürügenler şuşunda okuganlar medresesi de bulgananın her bir cumanı ütkerebiz elhamdülillah. Allah'a şükür cumalarını ütkerebiz. Nikahlarınıza okuyubuz mescidimizde, isimlerden kuşabız elhamdülillahi. İlerge de, nigizlerge de azanlar aytıp başlayız. Nigizlerimle ileride bitinde yurt tanışılar kileler barsasında da ilerine de okuyubuz. Azanlar aytıp okuyubuz barsasında da elhamdülillahi imanlı bizning oğlumuz. Үз тормышында нимә генә күрмәй дә, нимә генә кисермәй Әхмәт авылы халкы. Яхшылыгын да, бәхетен дә, яманын да лайыклы кисерә. Бүгенгеһенә шөкер итеп, алда көткәне мөһимрәк дип яшәй. Тормыш сынаулары алдында күңел сафлыгын, үз асылын хаклап кала белә. Тырышлык, үз yerine тугрылык уларны асын кеше итә. Безнең үзебезнең авылда халык күп. Эшче кеше кирәкми. Үзебездән читкә чыгып эшләүчеләр даже бар. Монда менә олыгайгач балаларының йортына картлар кайта, пенсионерлар кайта. Шунардан анарысын даша иттереп теге табигаты бик яхшы булгач, даша иттереп бик күп йортларны салалар матурлап. Шунда яшиләр. Хәзер инде йорт салырга да урын бетеп бара авылны инде. Дашниклар күп кайталар. Хәзер авыл бик матурланды. Соңгы елларда матур иттереп куймалар, йортларны матур иттереп, башларын матур иттереп, гомумән эшләгәч халык, шуны тырышып эшләгәч матур иттереп яши. Тир түгеп эшләгән кеше тормышны яшәү рәвешендә аңлый. Ул һәр вакыт эшләгән кешеләр белән бергә була бит инде. Эшләргә өйрәнә.
Білімін арттыра. Менә балаларын илебезгә яраклы рәвештә итеп тәрбиялей. Семьясында үрнәк булып тора. Менә шушы яшәү рәвеше шушы дип уйлыйм мин аны.